Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгалә җомга көннәребезне мөбарәк кылсын. Гыйбадәтләребезне кабул кыла күрсен, гөнаһларыбызны кечерсен. Аллаһ Тәгалә безгә тәүфыйк, хидayat, күркәм холык, бәхет, сәгадәт бирә күрсен. Һәм шу гомерләребезне иман белән, саулык, сәламәтлектә яшәргә, кичерергә, һәм дә Аллаһ хузурына да иман белән килергә насыйп әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, инде бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншааллаһ бераз гайбәт сүз йөртү турында, әмма моның икенче ягы турында дип әйтик инде. Нинди ягы турында? Татарча, русча әзрәк икесе ике төрлерәк итеп сөйләп китербез, Алла бирса. Икенче ягы дигәннән, мөхтәрәм кардәшләр, җәмгыятьтә белгәнебезчә, гайбәт һәм сүз йөртүдән бөтенләй арынып булмый. Монда син бер нәрсә эшли алмыйсың. Без әйтәбез, әлбәттә, гайбәт сүз йөртү ул гөнаһ. Ул зур гөнаһ. Ул әле кечкенә гөнаһ та түгел, зур гөнаһ. Хәдисләрдә әйтелә, кеше үтерүгә караганда да зуррак гөнаһ диелә. Я зина кылуга караганда да зуррак гөнаһ диелә. Ул бит сүз генә ул. Син бит кеше үтермисең, зина кылмыйсың. Кеше үтерү, зина кылу ул бит инде пычрак эшләр. Без аны күз алдына китерергә дә безгә кыен, авыр. Әмма гайбәт сөйләү яки сүз йөртү бу аларга караганда да начаррак диелә. Ләкин барбер хикмәт нәрсәдә? Без аннан 100% арынып бетә алмыйбыз. Кайбер чакта сүз чыгып китә. Шулай бит. Һәм син үзең турында ишетергә мөмкинсең. Менә шулай сөйләп биргәннәрне. Шулай сөйләделәр дип инде. Бу очракта нишләргә була? Бу очракта тавыш куптарырга була. Бу очракта кемнедер барып ачуланырга, сүгәргә була. Бу очракта кемгәдер бәйләнергә була. Шулай бит, бар андый кешеләр. Ишеткәннәрегез дә бар андый кешеләр турында. Авылда да була шундый кешеләр. Кай вакытта ишегеңне тибеп, ачып килеп керәләр дә, син минем турында шулай дип әйткәнсең дип тавыш чыгаралар. Бар, алай да эшләргә мөмкиндер, шулай бит. Әмма, мөхтәрәм кардәшләр, монда бар тагын шундый әйбер, киң күңеллелек дигән нәрсә бар. Киң күңеллелек. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Ая'җузу ахадукум ан якуна мислә аби дайгам ау дамдам. Кана иза асбаха қала: Аллаһумма инни қад тасаддaqtu би гайрди ала ибадик." Сез ди Абу Дайгам яки Абу Дамдам, аның исемен тегәлгәнә белмиләр. Сез Абу Дамдам кебек була алырсызмы ди? Кешегез җитәрме шуңа ди? Ул нишләгән? Көн сайын иртә белән ул әйтә торган булган: "Аллаһумма, я Раббым, инни кад тасаддaqtu", мин үземнең бигайрди намусымны, вөҗданымны дип әйтик, шулай бит, намусымны мөселман кешеләренә садака итеп бирдем ди. Нәрсә дигән сүз бу? Минем намусыма тел теш тидерсәләр, миңа берәр нәрсә, минем турында берәр нәрсә әйтсәләр, мин аларга ачу сакламыйм ди. Менә инде хикмәт, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям ул кешене мактый. Бүгенге көндә безнең намусыбызга берәр ничек тел теш тидерсәләр, честь дибез инде, шулай бит. Без шундук кызып китәбез. Что ты сказал? Что ты сказал? Шулай бит инде сразу. Безнең сүзгә дә шулай килә. Минем турында әйттеңме син, теге турында әйттеңме син, шулай бит инде. Без шундук кызып китәбез дә бәйләнә башлыйбыз. Әлбәттә инде теге әйткән кеше синнән слабыйрак булса инде. Әйткән кеше синнән көчлерәк булса, мәсәлән без "Я тебя прощаю" дибез. Шулай бит инде, без инде, үзебезнең көчле икәнне күрсәтәбез инде теге. Мин сине гафу итәм. Теге татарча әйтеп әйтсәк, бук белән бук булмыйм дип, шулай бит инде. Шулай дигән булып инде китеп барасың инде, башыңны гырур күтәреп. Син җиңгүче кебек инде, көчле булса. Синнән көчсезрәк булса инде, әзрәк, шулай бит инде. Монда инде бәйләнергә була, әзрәк шалтыратырга була инде, танышларга килеп җитегез ди. Ләкин бу кеше нишләгән? Моның бөтенләй икенче төрле үз-үзен тотышы. Ул әйтә: "Мин садака иттем ди үземнең
намусымны ди. Миңа берәр сүз тел-теш тидерсәләр, мин аларга ачуланмыйм ди. Һәм иң кызыгы, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә менә бу хикмәт бу. Әгәр дә тел-теш тидереп синең ачуың чыкмый икән, синең турында гайбәтне әзрәк сөйлиләр. Ни өчен? Гайбәт сөйләгән кеше бәлки синең ачуыңны китерәдер. Китерергә телидер, ә синең ачуың килми. Аның бетте. Коралы калмый аның. Коралы калмый. Кай вакытта хатын белән кычкырышканда да шулай. Кызып китмәсәң, ул шулай бит инде. Син кызмасаң, ул теге әйтә дә шуннан соң ара ул. Буны берничә кыздырып булмый икән ди. Аның максаты шулай бит сине кыздыру. Синең ачуыңны чыгару аның максаты. Син ачуың чыкканнан соң нишләсең? Берне китереп сукмас микән ди ул. Шулай хыяллана. Шулай бит инде хатын. Сиңа бәйләнә, сиңа теләсәң нәрсә әйтә, миңа берне сукмас микән ди. Кычыта. Күз төпләре анда. Муен җирләре шулай бит инде кычытып тора аны. Ә синең ачуың чыкмый. Бу нишләргә белми шуннан соң шулай бит. Әй, булмый икән моның белән дип әйтеп бара аннан соң. Менә монда да шулай, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә кешенең ачуы чыкмый икән, монда теге кешенең сәбәбе калмый. Икенчедән, гайбәт синең турында сөйлиләр, ә син моңа игътибар итмәсәң, кызыгы калмый. Шулай бит. Теге синең ачуыңны чыгарырга теләүче бер кеше булса, кайбер кеше кызык өчен әйтә моны. Кызыгы калмый. Мәсәлән, белгәнегезчә шулай бит инде бер мисал, бомж турында гайбәт сөйләсәң аңа барбер бит. Аңа барбер. Шулай бит. Без шуңа күрә беребез дә бер качан да без, мәсәлән, бомж турында гайбәт сөйләмибез без. Беребез дә сөйләгәнебез юк. Без бит әйтмибез, әнә теге бомж астына сыеп ята дип. Кызык түгел ул безгә. Шулай бит инде. Шуңа күрә монда кызыгы калмый бу очракта. Шуның эчендә, мөхтәрәм кардәшләр, инде әгәр дә игътибар итсәк, бу очракта теге кешеләр тынычлана башлыйлар. Өченчесе, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә синең турында гайбәт сөйләгән синең ачуың килми икән, димәк синең тәкәбберлегең нормаль. Димәк син инде бөтенләй азган түгел дигән сүз. Хәзер монда урамда ишетеләме икән? Димәк инде син азган кеше түгел икән. Димәк синең сүз белән, я булмаса берәр инде эш белән, берәр нәрсә белән синең ачуыңны чыгара алмыйлар. Күп очракта үпкәләү ул тәкәбберлектән килә. Юк барга кабынып китә икән кеше, һәрбер нәрсәгә шулай бит инде әйткән бер сүзгә дип әйтик. Димәк, гадәттә бу тәкәбберлектән килә торган әйберләр. Менә шулай итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мактый бу кешеләрне. Һәм нәрсә ди? Шушы Абу Дамдам турында сез алай булдыра алырсыз микән ди. Менә бу икенче ягы шулай бит. Монда без гел сөйлибез гайбәт сөйләүчеләр турында. Сөйләмәгез, ярамый, тегеләй, булай дип шулай бит инде. Әмма аны бетереп булмый. Күпме көрәшәбез, ул һаман бетми. Ничә ел көрәшәбез хәзер инде? 30 еллап көрәшәбез шушы гайбәт белән шулай бит. Дин иреккә килгәннән бирле дип әйтик. Ләкин ул һаман бетми. Менә шуның эчендә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде икенче ягы да бар икән монда. Гайбәт сөйләгән очракта синең намусыңа тел-теш тидерсәләр, үзеңне ничек тоту турында сүз бара. Һәм икенче бер аятта бар бу очракта. Аятта әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хутил гафва вa'мур бил-урфи ва агрид анил җахилин. Өч төрле киңәш бирә Аллаһы Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә, шул исәптән бөтен мөселманнарга да. Худил гаф. Гафуны алды үзеңә ди. Ягъни гафу итте. Гафу итүче булды. Киң күңелле була бел, гафу итүче бу. Әлеге дә әйткәнчә, намусыңны садака ит дигән кебек, ул гафу итә белү дигән сүз. Гафу итә бел. Кай вакытта сиңа үзеңә карап әйтәләр, кай вакытта артыңнан ишеттерәләр берәр сүзне шулай бит инде. Бу очракта син гафу итә бел. Аның бер зур көче бар гафу итә белүнең күңелеңнең тыныч булуы. Син тынычланасың. Чөнки берәр начар кешене син гафу итмәсәң, ул начар кешегә бер нәрсә булмый. Ул синең турында уйламый да.
Син төннәр буе йоклый алмыйча ятасың, борчыласың, кайгырасың, бу бит әйтте, бу бит тегеләй әйтте, бу бит болай әйтте дип. Үзеңне бетерәсең, кимерәсең ичке якта. Вa'мур бил урф. Яхшылыкны әмер ит. Яхшылыкны әмер ит кешеләргә, шулай бит. Кай вакытта без кешегә критика белән мөрәҗәгать итәбез. Мәсәлән, кай вакытта кешегә әйтәбез, менә арак эчеп йөри кеше, шулай бит инде. Без аңа нәрсә дибез? Эчмә дибез, шулай бит. Зина кылма дибез. Тәмәке тартма дибез. Урлама дибез, мәсәлән, кешегә. Психология буенча шундый бер нәрсә бар, термин бар. Кеше юк дигәнне ишетми икән. Мәсәлән, кешегә елама дип әйтсәң, ул аны йыла дип ишетә икән. Шуңа күрә дә елаган кешене елама дип туктатып булмый. Бала да шулай бит. Елама дисең, ул тагын да катырак кычкырак елый ала, шулай бит инде. Шуңа күрә дә психологиянең бер өлеше бу. Монда Аллаһ Тәгалә «Ванха ганил мункар» дип әйтми бу аятта. Начарлыктан тыегыз дими, «Вa'мур бил урф». Ягъни яхшылыкка чакырыгыз. Эчә торган кешене күрәсең икән, син аңа әйт. Әйдә, иртәгә мәчеткә барабыз ди. Син аңа әйтмә, син алкаш дип, син эчәсең ди, ташла моны ди. Әйдә, иртәгә мәчеткә барабыз ди. Әйдә, безгә кунакка кил диген. Шулай бит. Башка син аңа берәр матур киңәш бир. Әйдә, тәһарәт алабыз диген. Менә бүгенге көндә бу да җитеп бетми безнең арабызда. Яхшылыкны кешегә яхшылыкка өндәп. Критика җиңелрәк әйтергә. Күрдең, эшләмә. Әйтмә, әйтмә. Алла җиңелрәк. Әмма әйдә менә булай әйт дигәнгә чакырырга, шулай бит ул хикмәт таләп итә. Бераз кыенрак һәм авыррак. Һәм икенчесе ди, ва ахрит ганил җахилин, наданнардан ерак бул. Китеп бар наданнар яныннан. Сүзгә кермә, бәхәскә кермә. Китеп бар, файдасы юк. Имам Шафиғи әйтә, акыллы кешеләр белән сүз көрәштергәндә мин гел җиңгә идем ди. Әмма наданнар белән көрәштергәндә сүзне, алар мине гел җиңгәләр ди. Наданнар белән сүз көрәштерсәң, алар гел җиңгәләр, мөхтәрәм кардәшләр. Монда кичкенә чакта ук шундый бер теге шуны күреп алдым мин. Шундый сүз чыкты. Купислана дигән. Ишеткәнегез бар бит инде? Шулай бит. Купислана. Шуннан соң ике малай инде кычкырышалар. Берсе доказывать итә, берсе доказывать итә. Тегесенең сүзе калмагач, купислана да инде. Теге әйтә, җавап бирә инде. Купислана дип җавап бирә, купислана. Бу сүзнең дәвамы юк. Ул бер туктамый купислана. Монда нәрсә кала инде? Кул селтәп китеп барырга шулай бит. Кул селтисең дә китеп барасың. Ва агрит ганил җахилин. Конструктив сөйләшү юк монда. Файдасы юк моның, шулай бит. Ва агрит ганил җахилин. Надан кешеләр белән сөйләшүдән, сүз көрәштерүдән, нәрсәдер аңлатудан файда юк. Дәшмә, китеп бар. Ул кеше үзе бетәү анысы. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, җәмгыятебездә шушындый гайбәт белән дип әйтик, яки сүз йөртү белән начар кешеләр белән шушы рәвешле көрәшергә була. Шушы ысулларны кулланып, иншааллах, аның нәтиҗәсе дә күренәчәк. Әйтәм бит, кай вакытта көрәшәсең шулай бит. Кемгәдер дәшәсең шулай бит инде, аңлап булмый. Менә теге бар бит, теге Дон Кихотның тегермәннәре белән көрәшүе, шулай бит инде. Менә күз алдына китерегез су тегермәне. Су тегермәне әйләнә. Анда зур ташлар. Анда вал утыра, шулай бит инде. Син аны кул белән тотып туктата аласыңмы тегермәнне? Юк. Шуңа күрә нишләргә кирәк? Суны биергә кирәк, истәрәк. Тегермәнгә су килмәсә, бия куйсаң, үзе туктый ул. Үзе туктый. Шуңа күрә мәкалдә бар. Тегермәнгә су кыйма диләр. Ягъни утка керосин сипмә дигән сүз инде ул. Хәзерге теге яшьләргә ул тегермәнне аңлатсаң, улар аңламый нәрсә икән, шулай бит су тегермәне нәрсә икән, җил тегермәне нәрсә икән. Шуңа күрә шулай дип әйтәләр дә. Менә бу да, мөхтәрәм кардәшләр, ислам динендә кулланыла торган ысул булып тора. Начарлыкны туктатыр өчен. Иншааллах, русча сөйләп китербез.
А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, хотелось бы пару слов сказать о сплетнях и клевете и тому подобных плохих словах. Естественно, рассказывать можно очень много, с яркими примерами там и так далее, и так далее. Но хотелось бы немножко в другом ключе рассказать. Даже по-татарски вот мы рассказали, это было немножко по-другому, по-русски немножко по-другому. Кто понимает татарский и русский, тот получает два вагаза. У кого есть маски, оденьте, пожалуйста. Вот, у нас, потому что в мечетях действует режим такой, масочный, перчаточный режим, и у каждого должен быть свой намазлык. Дело в том, что да, там кто-то, может быть, приспустил там и так далее, но хотя бы, чтобы на лице имели, потому что могут быть какие-то проверяющие органы, они могут и оштрафовать за эти вещи. Вы, конечно же, быстренько смоетесь из мечети, но меня будут потом наказывать за эти вещи. Также хотелось бы, так сказать, ну, извините, что так говорю, как бы не обижайтесь, просто напоминаю. У нас все-таки как бы джумга намаз. Может быть, вы эту вещь уже слышали и знаете, как бы, да, но все равно, когда имам уже стоит, как бы, перед людьми и говорит хутбу, ничем другим заниматься нельзя, кроме как слушать его. Поэтому любая игра в телефоне, любой разговор портит джумга намаз. То есть джумга намаз не считается. А зачем пришли? Это уже вопрос, так скажем, да. Напоминать иногда приходится, поэтому извините, не обижайтесь, как бы, потому что иногда вот внизу сидят ребята, там в телефонах играют, мне часто говорят: хазрат, сделай им замечание. А получается так, что когда они сидят в телефоне там или что-то делают, они отвлекают рядом сидящих. И они думают, почему им можно, а нам нельзя. Это вот плохие вещи так распространяются. Почему они говорят, почему им можно, а нам нельзя. Вот мы же так испортились после открытия границ. В Советском Союзе не было плохих вещей. Нас же не заставляли заниматься проституцией, там, наркоманией там, и так далее, да? Нам сказали, что вот есть такие люди, посмотрите на них. Они сказали, а им можно, почему бы и нам нельзя тогда? Правильно? И вот так народ испортился. Поэтому лучше не подавать такой пример, плохой пример, так скажем, чтобы другие этого не делали. Дело в том, что сплетни и клевета тоже немножко касается именно этого. Когда человек сам себя сохраняет от сплетен и от клеветы, плохих слов про другого человека, то в этом случае он не может полностью себя огородить, потому что рядом есть люди, которые этим занимаются. Я бы не свел эти слова просто сплетни и клевета. Я бы сказал любое плохое слово о ком-либо. Потому что есть такая мудрость. Никогда не говори плохо о ком-то. Если ты хочешь сказать, сделай конструктивную критику. Но плохо не говори. Иногда опускаются до оскорблений. Если ты хочешь сделать конструктивную критику, нужно сделать замечание его делам, а не ему самому. То есть пророк саллаллаху алейхи ва саллям не говорил, вот этот человек плохой. Он говорил, вот это дело плохое. Потому что тот человек делает это дело. Вот это дело плохое, он говорил. Таким образом, то есть это называется конструктивный диалог, конструктивная критика. Но когда ты о самом человеке, о ком-то, то есть говоришь какие-то плохие слова, в этом случае портятся отношения, соответственно, и это является уже грехом. Сплетни там и так далее и тому подобное. Но есть такой момент. Сплетни и клевета сейчас распространены у нас массово из-за средств массовой информации. Вот сегодня только утром короткое такое там видео из Узбекистана. В Узбекистане один человек строит себе дом. Бедный человек, Наманганская область. Один человек строит себе дом. Бедный. У него нет ничего. Из 10 соток он 4 сотки продал, чтобы за эти деньги построить дом.
К нему пришли и сказали: дайте интервью, что дом вам помогает строить вся махалля, все люди. И в том числе, естественно, там какой-то сельсовет. Администрация, так скажем. Ну, они дали такое интервью. Потом они дали другое интервью, и уже блогерам. И говорят, нам, говорит, сказали, чтобы мы так сказали. Но, говорит, ничего подобного нет. Нам никто не помогает. Я вынужденно, говорит, продал вот часть земли. Говорит, не думайте, что кто-то помогает, кто-то приходит там и так далее, и так далее. Понимаете, вот в средствах массовой информации, просто маленький пример, я привел пример из другой страны, чтобы нашу страну не позорить, так скажем, да. Но это и у нас рядом и сплошь такие вещи. Вот это, дорогие друзья, это тоже своего рода сплетни, клевета, недостоверная информация. Даже это сейчас наказывается, фейковые новости называются. Но почему-то, когда кто-то говорит фейковые новости в законе, это не фейковые. А когда говорят, например, какой-нибудь другой человек, то это фейковые новости. Дело в том, что это дезинформирует людей. Вот мы, мусульмане, мы сейчас тоже, как и все остальные, привыкли верить как телевизору, так и интернету. Оттуда черпаем информацию, и эту информацию потом друг другу передаем, распространяем. Иногда у нас формируется мышление благодаря интернету. То есть, ладно, ты оттуда вычерпал какую-то информацию, да? Но иногда твое мышление формируется благодаря этой информации. Ты начинаешь думать так. Особенно всякие там конспирологические теории. Миром управляет 2-3 человека, нас хотят чипировать, 5G это очень вредно и так далее и тому подобное. Но вы же понимаете, что доказательств всему этому нет. Вы же это понимаете? То есть это может быть правдой, но это может быть ложью. Это все из-за того, что кто-то не чурается говорить ложь, неправду, сплетни или клевету. То есть для кого-то это не грех, это нормальная абсолютно вещь. Поэтому очень просто можно очернить человека. И можно очень просто возвысить его. Таким образом. У нас поэтому такие вещи, дорогие друзья, в исламе категорически запрещаются. Вот этот прием мы не можем использовать при всем желании. Может быть, кто-то скажет, вот же там неверующие употребляют такой прием, применяют такой прием, информативный, так скажем, да, информационный. Мы не можем. У нас только факты, правда и так далее. Почему Аллах Тааля в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Я юхалладина аману, ин джаакум фасикум бинабаин фатабайяну». Вот те, которые уверовали, если какой-то нечестивец придет к вам с вестью, проверяйте эту весть. Проверяйте эту весть. Каким образом проверять? То есть должна быть определенная обработка информации, сравнение с другим источником там и так далее. Здесь понимаете как? Здесь не пойдет уже метод такой «я думаю, что это правда». Здесь такой метод не пойдет. Тебе, например, что-то сказали, ты говоришь «я думаю, что это правда». Вот про этого человека говорят, что он такой «я думаю, что это правда». Нет, такой метод уже не пойдет здесь. «Я думаю» – это не доказательство. Раньше как делали? Если про кого-то слышали, что он так-то, так-то сделал, шли к нему и спрашивали «ты это делал?» Например, к Абу Ханифе, рахимахуллах, очень много людей подходили. С оскорблениями подходили, но тогда были люди достойные, они к нему в лицо подходили и говорили: «Ты сказал так-то, отвечай, это правда?» Он говорил: «Да, правда или неправда?» Он говорил так. То есть это были люди достойные. Они шли и проверяли эту информацию. У нас сейчас, еще до того, как мы проверим информацию, портятся отношения.
Кто-то сказал, ты говоришь, ага, да я знаю, он сам такой, сякой, ты уже отвечаешь ему. Ты даже не спросил, а он говорил это? Может быть, он как-то в другом ключе или в контексте это сказал? Ну, естественно, он тебе не скажет, да, в лицо, что он это говорил. Он скажет, я пошутил, меня неправильно поняли, вырезали из контекста, да, и так далее, и так далее. Но сейчас, в наше время, по сути, любой человек – это нечестивец. В наше время. Фасик, любой человек. По сути. По сути своей. Потому что все равно делаем не только малые, еще и большие грехи делаем. А любой, кто делает большие грехи, это фасик. Кто намаз оставил, он сделал большой грех. Кто намаз оставил. Тот же, кто сказал гайбет там и так далее, это большой грех. Поэтому раньше хадисы, например, кто собирал, они не принимали хадисы даже у тех, кто шутил. Кто много шутил, у этих людей хадисы не принимали. Они говорили, он много говорит, много шутит, поэтому, скорее всего, он ошибается. Вот так людей как бы очень достоверно уже проверяли информацию. Хадисы, которые до нас сегодня дошли, под словом хасан или сахих, это уже 100% проверенные хадисы. Там проверяли каждого человека. Потому что информацию, которую он принес, имеет очень важную роль, религиозную роль. И сейчас в этом мире, дорогие друзья, то же самое и происходит. Средства массовой информации, понятно, что они, знаете, какого-нибудь мусульманина, кто сидит во главе какой-нибудь корпорации какой-то массовых информаций, да? Телеканала, медиа какой-то, да? Нет, ни одного. Я только знаю одного мусульманина-блогера в интернете, да? И все. То есть, кто мусульманин, который распространяет какие-то новости, там какие-то вещи говорит. А кто остальные-то? Остальные не мусульмане, это, соответственно, нечестивцы. Намаз не читают они, правильно? У них нет понятия греха или там благодеяния там и так далее. Поэтому, дорогие друзья, естественно, надо быть очень осторожными в этом плане. И самим ни в коем случае не стать оружием в руках этих людей. Ни в коем случае. Потому что это очень опасно. И ты уже соучастником становишься всего этого. К сожалению, дорогие друзья, бывают такие плохие люди, с которыми ты общаешься боясь, что они навредят тебе. Был такой случай. Однажды к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, пришел один человек. Пророк, саллаллаху алейхи, ему сказали, пришел такой-то человек. Пророк, саллаллаху алейхи, нахмурился, сделал недовольный вид и сказал, разрешите, говорит, ему войти, он очень плохой соплеменник. Пророк, саллаллаху алейхи, матом не ругался, да? Он говорит, он сказал, что он очень плохой соплеменник, плохой человек. Плохой соплеменник, значит, ему доверять не стоит, он плохой товарищ, друг, и там, вот, уж понимаете все эти синонимы, так скажем. Но когда этот человек вошел, Пророк, саллаллаху алейхи, улыбнулся, о, говорит, давай, проходи, садись там, туда-сюда. Они хорошо поговорили, этот человек ушел. Ну, домочадцы в шоке. Жены говорят, о, Расуль Аллах, что это такое? Ты его ругаешь, а потом с радостным лицом его встречаешь. Лицемерие же это. Это же лицемерие. Вот есть тут ребята, юноши, максималисты, которые тоже максималисты. Они не видят вот этой разницы. Они думают, что вот напрямую надо быть таким, как говорится, да? То есть, если ты человека не любишь, то сразу надо прийти ему и сказать, ты урод, я тебя ненавижу. Вот я тебе сказал. Я прав, да? Но хорошо, что Яхья не на меня смотрит. То есть вот так вот. Они думают, что вот так вот надо быть, потому что ты должен быть честен самим собой. Как говорится, так ведь, чтобы не было лицемерия, двуличия и так далее. Естественно, Аллах тобой доволен, ты самим собой доволен. Так скажем, правда, у тебя друзей нет, ты на работе работать не можешь, конечно, так скажем, да?
тебя особо так никто не любит, но ничего страшного. Ничего страшного. Зато ты честен с самим собой. Понимаете? Вот эти нюансы надо тоже понимать. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал такие вещи. Жене своей Айше. Я Айша. Инна мин ширари наси аллазина юкрамуна тикаа шаррихим. Худшие люди, говорят, те, которых уважают из-за того, что они могут навредить. Это, говорят, худшие люди. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, так и сделал, потому что этот человек был опасный. Он мог навредить, если ему окажешь плохой прием. И это, дорогие друзья, в таком случае, то есть ты можешь принимать вот такие шаги делать. Такое происходит у нас на работе, происходят такие вещи, правильно? Такие вещи у нас могут происходить на дороге, с гаишниками. Такие вещи могут происходить, правильно? Если ты не будешь любезным с гаишниками, то они начнут к тебе придираться. Я один раз был нелюбезен с гаишником. Да, я знаю, что это такое, поэтому. Но, альхамдулилля, там обошлось, потому что ничего не нарушал, он остановил меня. Говорю, зачем остановили? Этот вопрос нельзя задавать. Он имеет право остановить, обыскать, облизать все, что хочет. Поэтому это опасный вопрос. Здесь забудьте о законах. Да? Забудьте о законах. Я ему говорю, он остановил меня под мостом. Я говорю, почему под мостом остановили? Ну разве можно делать замечание гаишнику? Если он тебя остановил, он прав. Где бы он тебя не остановил? Правильно? Нельзя останавливаться под мостом, под запрещающими знаками. Они не имеют права останавливать в этих местах по закону. Они должны останавливать там, где безопасно и где разрешено. Разрешена остановка. Но я же умный. Правильно? Он говорит, ладно, там, пройдите подальше. И все, я проехал. А я там с ним поговорил минут 10, вместо того, чтобы просто документ показать и уехать. Пришлось поговорить с ним. И он мне еще обещал, что придет ко мне в мечеть со своим дедушкой и будет учить меня уму-разуму. В мечети. С дедушкой. Жду его до сих пор. Нет его здесь? Не пришел он? Зачем он слово не держит? Это вообще обидно. Почему он слово не держит? Потому что я не прав. Нельзя делать такие вещи, замечания, правильно? Вот, дорогие друзья, поэтому иногда мы боимся вреда этих людей. Потому что они могут причинить тебе вред. Ну, он меня отпустил без штрафа, без ничего, все нормально. Там все нормально. Альхамдулилля, пытался придираться, что у меня фары не горят. А у меня были зажжены дневные ходовые огни. Я говорю, там другие фары есть, посмотрите, я говорю. Это, говорит, неправильные фары. Я говорю, они называются дневные ходовые огни. По названию. Слышите, говорю, название? Специально, чтобы днем ездить. Когда включаешь фары, они гаснут, чтобы ночью не светили. Это как раз вот для этого. Ему пришлось это объяснять. Понимаете? Хотя он знал это и так. Вот, поэтому, альхамдулилля, конечно, все отпустил. Но машину даже проверять не стал тоже, альхамдулилля. Если бы проверил, то я бы попал. Не скажу почему. Потому что там книги лежат. Книги – это опасная вещь. Да, Аллах саклас. Тем не менее, дорогие друзья, есть такие люди, которых ты боишься вреда этих людей. Начальника, например, да. Жены, там кто-то, да, боится. Поэтому приходится быть любезными. Дорогая, Джимишем, Матурем, да, приходится быть любезными поэтому. Это не лицемерие, говорит. Но здесь, дорогие друзья, есть еще такой момент. Действительно различать лицемерие и вот этот такой воспитательный, так скажем, момент. Это нужно уметь различать и использовать правильно в жизни. Потому что не все черное и белое в этой жизни. Поэтому даже по шариату не все делится на халяль и харам. Поэтому в шариате есть такое понятие, как макрух тахримен, макрух танзихен. Есть халяль, есть мустахаб, есть мубах. Понимаете? Даже в шариате не все белое и черное.
Вот эти вещи, они относятся и к духовной составляющей. И правильно использовать эти вещи называется мудрость. Знание – ничто без мудрости. Знания, они только могут навредить на самом деле. Если у тебя есть мудрость, чтобы применять знания, вот тогда ты будешь совершенным человеком. И поэтому, дорогие друзья, что относится вот к отношениям там и так далее, естественно, надо это осторожно с этим быть. Если, конечно, человек плохой, действительно, людей надо уберечь, сказать, он плохой, не имейте с ним дела. Это 100%. Но главное, не опускаться до оскорблений и унижений. Очень часто это можно встретить и в бизнесе, и в семейных отношениях. Просто иногда человек, например, оступился как-то, а ты уже начинаешь уже со всех сторон его поносить. Так тоже делать нельзя. Выходить за границы. Например, он тебя словом обидел, а тебе его прическа уже не нравится. Это совсем другие вещи же, правильно? То есть поэтому это тоже, дорогие друзья, нужно контролировать. Также, дорогие друзья, кто занимается этими вещами, плохие слова говорят, распространяют плохие слова о хороших или плохих людях, с ними лучше дела не иметь. Потому что Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Валя тути'у кулля халляфин махин хаммазин машаин бинамим». Не дружите или не подчиняйтесь тому, кто дает ложные клятвы. Кто дает ложные клятвы – это обманщик. Это любой обманщик. Не обязательно здесь говорить «Аллахи» или «Таллахи». Любой человек, кто обманывает, не дружите с ним, то есть не подчиняйтесь ему. Хаммазин, кто злословием занимается, машаин бинамим, и который клевету разносит среди людей. Не подчиняйтесь им и не дружите с этими людьми. Но можно оказывать им хороший прием. Почему? Потому что они плохие. Чтобы уберечься от их зла. Если ты окажешь им хороший прием, это не значит, что ты дружишь с ними. Это тоже понятия разные. Дружбы, общение и так далее, партнерство – это все разные вещи. Поэтому вот эти, дорогие друзья, вещи возьмите себе на вооружение. Почему я так это говорю? Вы общаетесь очень много с разными людьми, и не только с мусульманами. Поэтому не забывайте применять религию в этих отношениях, чтобы ненароком себе не навредить или кому-то другому не навредить. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.